أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله izgi жерден хабар беруге мүмкіншілік берді Алла субханаху ва тағала. Иншалла хажилар бойынша айтасы келе, альхамдулилля барысы да сау саламат, альхамдулилля хаж ғамәлләрін қылдылар, енді сабулашу тауақылына қалды. Аллах насип етсе 9 сентябрь күні Мәдина шәһәренә иншалла юл тотабыз. 12 сентябрь күні енді Мәдинәдән Дубай жерлегенә таба юнәләбез иншалла. 14 була безнең самолет Мәскәүгә төшеп, инде 15 сентябрь көне хаҗилар иншалла кайтып җитәргә тиеш иншалла җирлегенә. Бу ел хаҗ альхамдулилла үзенең җиңеллеге белән аерылып тора. Иң яхшы группа ул иншалла группасыдыр. Һәм бераз гына да арттырмыйча әйтелгән сүз альхамдулилла. Нинди генә мәшәкатьләр булган чакта да бер нинди ризасызлык сүзләре күренмәде. Бик тыныч һәм бердәм булдылар альхамдулилла. Һәм шулай ук инде таваф сагыйларны кылган вакытта да бер тән кебек бергәләп бер-беребезгә ябышып кылдык һәм инде беркем дә адашмады, беркем дә соңга калмады. Барысы да сау сәламәт, барысы да альхамдулилла гамәлләрен җиренә җиткереп үтәделәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.